Бу инде безнең Гашыйк итеп сакла син дигән җыр 2005 елда чыкты ул җыр. Беренчедән безнең инде теге туй 2003 елда булды бит. Шушы мизгелләрне нинди дә булса бер клипка кертәсе килгән иде һәрвакыт. Шуңа күрә бу җыр инде туры килгәч, без аны сюжетына кертеп, шушы туебыз булды да, без янәсе Ширбәт аена китәбез, җылы якка, диңгезгә. Гомумән, менә Гашыйк итеп сакла син дигән җырның эчтәлеген шушы сәяхәт аша бирергә булдык инде. Шуңа күрә менә шушы туй мизгелләрен керттек. Ул чыннан да безнең Әлшәй районында булды, Илдарның туган ягында. Әле без анда һаман барабыз, концертлар белән барсак та, шушы сәнгать мәдәният йортында. Ун елдан соң кереп фотога төшкән идек. Ун елдан соң кереп фотога төшкән идек. Шул ук җирдә, бер нәрсә үзгәртмәгәннәр. Бик матур җирдә безнең туебыз узды. Шушы, шушы мизгелләрне алып, менә киттек без янәсе сәяхәткә. Украина якларына киттек. Ул вакытта инде Украина әле безнең чит ил дип санала иде безнең өчен. Хәзер без теге Украина дип инде Кырым инде. Кырым, әйе, Кырым полуостровы. Анда безнең дуслар инде барып өйрәнгәннәр. Шуңа күрә безнең менә съемочный бригада шунда китте дә һәм безне чакырдылар. Без бик теләп, рәхәтләнеп машинага төялеп, Илдар белән икәү артта сеңелкәшне төяп алдык та киттек клип төшерергә дип Кырым якларына. Гомумән анда инде бик матур табигать, бик матур таулар, текә таулар, ул су үзе бер могҗиза инде, чыннан да могҗиза. Син аның матурлыгын сөйләмә әле. Ул матурлык кына. Берәрегез бара калса машина белән, ул вакыт хәзер, менә хәзер ничектер белмим инде. Хәзер сорашасы бар, ул безнең ул вакытны барганда, ул хәлләр бетте анда. Анда Украина инде теге ЮХИДИ хезмәткәрләре килеп чыгалар. Әллә ЮХИДИ хезмәткәре ул, әллә берәр лесник ул, әллә прапорщик. Аларның киемнәре дә аңлашылмый торган. Килеп чыгалар урман арасыннан да, и штраф сезгә диләр. Әйтәм, да, штраф күпме? Безнең акчага, дуслар, безнең штрафлар 200-500 сум торганда алар бездән 2000-3000 акча каерып аласылары килә иде. Әйтәм, юк, безнең акча юк, без әйтәм, түли алмыйбыз дигәч, әйдәгез алай булгач, ха протокол төзибез дә, менә монда бер шәһәр бар, шу 100 километр гына, шунда барып, судта кәгазь алганнан соң сез китә аласыз диләр. Сез күз алдына китерегез, без моннан өйдән чыккан кешеләр, безгә барып җитәсе бар. Шуңа күрә хәтеремдә калды, бик авыр булып, әллә безне бер Донецк якларында булды инде бу, шушы Донецкны кичергән вакытта, ни, ГАИ түгел, аларда ДАИ дип аталалар алар. ДАИ. ДАИ дигән. Бер. Шуңа күрә әллә бер 10-15 тапкыр туктаттылар, көч-хәл белән барып җиттек. Кайтканда инде без әзрәк башлырак булдык, ике юл, икенче юл аркылы кайттык. Бераз тынычрак булды безгә кайту. Шуңа күрә хәзерге вакытта миңа калганда Рәсәй булгач, Юк, әле бер кызык, бер кызык, дуслар, кызык барып җиткәнче. Хәзер без границага килеп җитеп киләбез. Украина белән безнең границага инде. Хәзер безгә бит инде дуслар әйттеләр, анда границада бөтен җирегезне тикшерәләр, лишний акчагызны алып калалар, берәр ни, берәр пычагыз ни, Акча, холодное оружие, берәр холодное оружие булса, тоже кадәр тикшерәләр. Тикшерәләр, сезне штраф алалар, шуңа күрә бөтен нәрсәгезне карагыз диләр. Хәзер Илдар, ярар, ярар. Нәрсәң бар анда синең, мәйдан, ну соң? Кыяр, помидор, күкәй. Ыргытасың хәзер. Юк, мен әйтәм. Ә болай дип пычак, пычак фәлән бармы ди? Бар, мен әйтәм, бар. Пычак, помидорны ыргытырга түгел, пычакны ыргытырга дип әйттем мин. Шуңа күрә менә моның күп пычак алган Гүзәл. Помидор турарга. Менә шундый. Менә мондый да түгел, менә шундый озын пычак. Ну соң нинди бар, шуны алдым инде. Э, ул озын пычакны ул холод теге салкын коралга керә. Ыргыт хәзер монда. Татарча сөйләшәбез дидек бит. Э, салкын коралга керә, дуслар. Шуңа күрә э, ул пычакны Боталап атып бәргә туры килде. Гүзәл җылы язды инде. Минем пычакны дип мәйтәм. Юк, мин әйттем, мәйтәм, әйдә, моның урынын билгелибез хәзер. Шушында калдырам да, кайтканда шуннан алырмын дип. Минем яраткан пычакны шунда ыргытып калдырды. Без икенче юлдан кайттык бит. Барыбер ала алмас иде. Аннан соң нидән чыкканда минем паспортта ниндидер печать юк дип бәйләнделәр. Аның өчен ярар, булмый инде сезне ди. Анда барып җитәргә күпме калды инде, бер 300 ләр чакрым тирәсе калгандыр инде. Ярар, кире борыласыз ди, Харьков тирәсендәме әле ул безнең. Кайтып печать куйдырып килегез паспортыгызга ди, мин әйтәм, алай булмый инде. Үткәрмиләр и все. Ну инде әзрәк теге вопросны решать иттек тә инде, киттек дальше, ярар, Аллага шөкер. Гомумән, күрмәнне күреп барып җиттек без монда. Аннан соң иң кызыклы, иң матур менә шушы клипта төшерелгән мизгелләр башланды инде. Беренчедән менә күрәсең, мин мәк чәчәге арасында, мәк басуы арасында җырлап утырам. Менә мәк басуы. Ул мәк басуы, дуслар, ул вакытта менә шушы Кырым полуостровында гына бар дип әйттеләр һәм мин белмим, бүгенге көндә бар микән, юк микән ул басулар. Әмма ләкин ул андагы матурлыкны бер җирдә дә мондый әйбер юктыр, мин күргәнем юк. Ул шундый бик тылсым. Ул читтән караганда ул бетмәс басулар, ул матур кызылдан сарыга, сарыдан кызылга. Нәрсәсе матурдыр, мәк басуы инде. Андый бездә бездә юк инде ул мәк басуы. Андый ул кадәр күләмдә мәкне үстермиләр бездә. Ни өчен дигәндә, аларда ул э, булка с маком өчен эшләнгән. Мәк булкасы өчен. Иң кызык әйбере, менә шушы мәк басуына кергәч, анда шундый әйбер бар икән, дуслар, без аны теге мин төшеп беткәч кенә аңладым инде. Менә мин җырлыйм, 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 анда бит без бер дубль гына эшләмибез. Бер дүрт-биш дубль эшлисең инде, җырлап чыкканчы, әйдә болай, әйдә тегеләй. Гомумән, мин бу әйберне җырлап торганчы, шушы хәтлем исе башка тиде бу әйбернең. Мин аннан соң ул ис белән бер, ким дигәндә, бер 8 ел авырып йөрегәнмендер дип уйлыйм мин. Чөнки нәрсәдер исним, шуның исе килә. Берәр аш ашыйсы килә, берәр борщ була. Ә алардагы борщтан гомумән шундый ис килә. Гүзәлгә генә 8 елга җитте. Мин белмим, мин бер атна дигәндә минем борыннан китте ул ис. Мин чирләдем шуның белән. Хәзер дә шушы берәр җирдә ашка киләм дә берәр ашта шушы үләнне салсалар, шуның исе килә инде менә. Моның теге мәкне салганнар что ли дип шаярып алам әле мин. Шуңа күрә менә шуннан соң, ә үзләре әйтәләр, мәк басуының башыннан алып, азагына хәтлем җөгереп чыга алсаң, син спортсмен буласың, диләр, җыгылып төшмәсәң дип. Чыннан да исе шундый көчле. Без кызык хәл булды, ашарга кердек. Үзегез беләсез бит инде, Украинада аларның инде теге яхшы саналган, яхшы пешерә белеп ашаган ашлары борщ. Алар бик тәмле пешерәләр борщны. Без инде бер э, анда кафелар күп, дуслар. Ул вакытны да әле сервис дигән әйбер теге әллә нәрсә түгел. Ну бар инде кафелар инде шул кеше, әйе. Шул теге э, адым саен. Шунда кердек тә инде. Мин әйтәм, Украинага килеп борщ та ашамагач дип кереп борщ алдым. Хәзер Гүзәл дә борщ алды. Без теге шикләнәбез инде. Ха, бу мәк басуыннан соң иде. Мәк басуыннан соң кайткач әле ул. Ниндидер үлән салды, Гүзәл әйтә, моннан теге мәк исе килә, мин әйтәм, килми, мин әйтәм, нормально ашай иде. Ашагыз, ашагыз ди, әле тагын керәсез әле сез монда ди. Безгә ди. Вернетесь еще ди, мин әйтәм, нәрсәгә алай әйтә инде бу дим. Чыннан да бик тәмле итеп пешергән, икенче көнне тагын бер кереп ашадык. Әллә ике-өч көн кердек без анда. Нык тәмле пешергәннәр. Ну, ну, мәк, мәк тәме миңа болай гына килмәгәндер инде. Киттек, аннан соң без менә Ласточкино гнездолар күрәм мин монда. Ласточкино гнездо. Ул вакытта инде Ласточкино гнездоны барып күргән кешеләр күптер инде хәзергә хәтлем дә. Ул бит инде бик теге шушы Кырымда знаменитый бер урын инде. Анда булмаган кеше калмагандыр инде. Шунда барып, без шулай ук йөгереп йөрдек, менә маймыллар белән төшеп. Ул маймыл инде бөтен кулларымны тырнап бетергән иде инде минем. Мин инде и көлгән булам, и хи-хи ди килгән булам. Ну камерага алай көлмичә булмый бит инде. Ә үзе теге тырнагын болай иттереп кык дип алды, короче. Колына кадәр. Бик кызык түгел. И. Ә дельфиннар белән менә без бу ничәнче ел? 2005 ел. Дельфин. Ул вакытта аларда дельфинарий бар. Без бит инде нәрсә безне дельфин күргән кешеләр что ли? Анда бардык, о, дельфинарий. Безгә әйтәләр, а ул дельфиннар белән йөреп була диләр. Күз алга да китермим, дельфинга ябышып ничек йөреп була инде. Ну, теге телевизорда күргән булган идем дә, үзем теге йөзеп карамагач, бу кызык төсле тоелды безгә, ха безгә икебезгә дә менә шушылай ябышып плавникларына э, йөзеп була диләр инде. Хәзер бер заман торпеда кебек болар алып киттеләр. Дельфинның ике, ике дельфинның арасында шушылай. Эй, кычкырам. Әле теге дельфиннар теге аягыңны былай әзрәк аяң тарала башласа теге койрыклары белән болай вот болай итеп нитеп алалар, куркытып. Аның менә бу өстәге плавнигының очынарак тотынсаң, аңа авырта. Шуңа күрә төбеннәнрәк тотынырга кирәк. Һәм очынарак килсәң, ул уже сиңа суга башлый. Хәерле иртә, сөеклем! Җаным, хәерле иртә. Ничек хәлләрегез? Безнең барысы да яхшы. Сине көтәбез. Мин юлга чыктым. Озакламый булам. Хәерле иртә, сөеклем. Җаным, хәерле иртә. Барысы да яхшы. Сине көтәбез. Озакламый килеп җитәм, дип әйтәм мин. Испаниядә Малага шәһәрендә китеп барган чагында бу клипның сценарие буенча әтисе Улының тууына килеп җитергә тырышкан әти турында бара, дуслар. Инде тарихын, сценариен без бергәләп яздык. Айдар Габдрахманов белән бергәлектә менә шул иҗат иткән иҗат җимешебез. Ничектер үзе тәкъдим итте инде, менә шундый илләр булса, шундый локацияләр кирәк безгә дип әйтте. Миңа порт кирәк дип әйтте. Аннан соң шундый таулар кирәк, анысы монысы кирәк инде. Үзләре беләләр инде үз эшләрен, шуңа күрә без инде аларның режиссерларның һәм видеографларның теләкләрен тормышка ашырырга Тырыштык. Менә монда Рондо шәһәре, дуслар, ул бик борынгы шәһәр, итә, нидә, Испаниядәге Рондо шәһәре. Монысы Тарифа дигән шәһәр, бу гомумән Гибралтар бар бит, шул мыс Гибралтар һәм менә шуның ярына бассаң, теге якта Африка күренә, шуларның арасында паром йөри. Монысы безнең Рамил абзый, алар безнең Бозул Зариповлар бозулыкта эшләп яталар. Бергә бардык без алар белән. Бергә барып, әйе. Мин читтән генә тыңлап торам, булмаган кебек. Чыннан да мин дә бардым инде анда. Ул вакытта инде безнең Самирыбызның тууына бер ай гына калып бара иде. Әмма ләкин теге Аллаһ тапшырып, без инде рәхәтләнеп, Курыкмыйча самолетка утырып, исән-сау барып кайттык. Сценарий буенча да мин шушында бит инде, Испаниядә сине көтәм. Ул инде теге уйланган әйбер генә булмады, ул чыннан да мин шунда сине көтәм булып чыкты инде, ә син безгә киләсең. Акушерка испанкалар булырга тиешләр иде. Ну, без инде теге яшерен батырын түгел, берәр нәрсә Самир туа калса дип, инде андагы поликлиникаларда сөйләшеп куйган идек врачлар белән. Кадрда әле менә безнең акушерка булып әни дә төште, үземнең әни. Аны инде анда әни, ой, берәрсе күрерләр инде, ничек булыр инде дип, әни бигрәк борчылды инде аңа. Ул бит безнең теге оялчан кеше. Әни, мин әйтәм, борчылма, все нормально, мин әйтәм, менә төшәсең, бик матур булыр әле дип. Әни шулай менә безнең Самир кырда әни басып тора. Иң соңгы кадрда акушерка булып. Дилә апа басып тора. Җиде көн буена көне-төне төшерергә туры килде һәм бер көнне безнең инде гомумән, дуслар, Европада бик күп режимлы объектлар күп. Режимлы объектлар дигән сүзнең мәгънәсе ул теге төшерергә ярамый торган объектлар инде. Аларга гомумән хатлар язып, инде анда айлар буена вакыт уздырасы бар, алардан рөхсәт алыр өчен. Менә аэропортта без төшердек, аэропортта да төшерергә ярамый, парковкада да төшерергә ярамый, анда төшерергә ярамый бер җирдә дә. Аңа күрә үзебезнең на свой страх и риск дип әйтәләр бит, үзебез инде шул инде, качып кына тегеләй болай гына төшердек. Шуңа күрә һәм режимлы объект, менә менә бу порт, Тарифадагы порт, аны төшерергә ярамый иде. Без ерактан да басып төшердек аны. Һәм менә минем кергән чак портка машина белән килеп туктап, менә башны тотып торам. Беренче тапкыр минем килеп туктавым булды. Ерактан төшерә торган объектив белән Айдар төшерә. Алар күрмиләр инде безне. Бу охрана кешеләре безне күрмиләр төшергәнне. Мин машина белән Porsche белән килеп туктыйм, кинәт кенә ишекне ачам, чыгам. Киттемени дип татарча нәрсәләр сөйлим, алар аңламыйлар бит инде. Һәм утырам да машинага кире китәм инде. Болар аңладылар инде охрана кешеләре, ну, өлгермәгән дә кире утырып китте дип. Ә мин Айдар янына килдем сорыйм, Айдар мин әйтәм, булдымы, все төшердекме? Илдар ди, төште, ну ди, анда ди бер машина сине каплады да ди, кире төшерәсе бар ди. Мин әйтәм, хәзер тагын шул кешеләр янына кергәнмен инде. Да, ну кирәк инде, нишлибез соң ди инде. Шулай итеп, икенче тапкыр кердем мин монда. Икенче тапкыр кергәннән соң да сорыйм, булдымы дип. Юк ди, син ди, әкренрәк чыктың, шәбрәк чыгырга кирәк ди. Мин тагын бер кердем, хәзер теге охранниклар шакката башладылар миңа. Мин бит инде керәм дә башны тотам, керәм дә башны тотам теге машина белән ничәдер минуттан соң керәм дә. Шулай итеп, дуслар, бу дубльне миңа 7 тапкыр төшергә туры килде. Күз алдына китерегез, 7 тапкыр машина белән бер җиргә кереп, шул ук әйберне эшләргә. Теге охранниклар нәрсә уйлап үттеләр? Көлә башладылар миннән, гомумән. Клипның сценарие буенча мин малайның тугач та янына килеп җитәм. Бу Самир. Бу Самир үзе төште. Клипта безнең Самир улыбыз. Бер ай да юк иде әле аңа, 20 көн. Казанга кайткач төшереп бетердек. Менә бу кадрлар безнең Казанда төшкән кадрлар. РКБда инде монысы. РКБда, ну, Самир безнең. Ул каян алганны белсәгез, ул Харли Дэвидсонны. Болар мәш килделәр бит, биш-алты кеше. Кемдер Харли Дэвидсон эзли, кемдер корабль эзли. Ул бит әле теге кечкенә генә әйберләр түгел. Менә безнең съемка өчен кирәк булды машина Porsche Cayenne. Porsche Cayenne-ны без алдык таныш танышлардан, дуслардан, ул безнең Зариповларның дуслары андагы булган. Алар белән ярар сөйләштек. Анысы да бушка түгел инде, анда буш, бушның атасы үлгән диләр. Аннан соң ике алырга кил туры килде, менә ике судно. Бер суднода мин китеп барам, икенчесеннән төшерәләр. Судно дип кенә ул зур корабль бит инде, бер үзең басып торасың. Ә, сер сорыйм дигән, менә бу кадрда син теге Титаниктагы кебек иң башында басып торасың корабльнең. Ул инде синең теге диңгез чире юкмы синдә, дулкын чире? Юк, мин дулкын пой мин. Дулкын җырламадыңмы шунда? Дулкынны, дулкынны җырладым анда. Җырладың да? Кояш батканны көттегез Кояш батканны көттек. Менә бу моментын сайлап алып, чыннан да ул бит аның шундый, аның төсе Кара нинди матур. Төсе дә икенче була, кояш батканда шундый җылылык. Нәрсә дип әйтим? Әле монда безнең кермәгән фрагментлар бик күп калды. Башта без клипны ясаганнан соң, алар миңа бер сәгатьлек, ярты сәгатьлек клип эшләп биргәннәр. Җырны бер берничә тапкыр копировать иткәннәр дә ясаганнар. Бик шәп инде, мин әйтәм, ну дуслар, алай бит, ярты сәгатьлек клип булмый дип кыскартырга туры килде. Бик күп кызыклы моментлар бар иде, керми калган. Анда гомумән мин э, төнлә менә э, бер үзем шушы э, аю баласы белән караңгы төшкәч, җил чыкты шундый итеп, нык итеп. Һәм инде чайката башлады судноны. Егетләр читтән әзрәк чиләкләр белән миңа сулар сибеп, стробоскоптан вспышкалар ясап, шундый эффектлар ясаганнар иде анда, гомумән бик кызык иде, ләкин алар керми калды. Аннан соң нәрсә алырга туры килде безгә? А, коптер алдык бит әле без. Әй, ул коптерны. Айдар инде бик күп сөйләде ул коптер турында. Вот, Илдар, давай сейчас коптер возьмем. Ди, матур итеп төшерәбез дим әйтәм. Ярар, давай төшерәбез. Хәзер заказ әйттек, Мадридтан алып киләләр коптер. Әле өч көн көттек, моны болар алдылар. Икесе көйләгәннәр, икенче көнне төшерергә бардык. Бер кадр, дуслар, кереп калды безнең клипка. Планшетка куеп, карап, инде әйдә, Айдар күтәреп җибәрде коптерны өскә, китте коптер, малай. Әй, төшерә монда. Хәзер дублер нидән китеп бара, Поршеда төшерәбез. Бер заман коптеры тегенең менде, менде, менде дә, әллә кая китте барды. Эй, у меня тыңламый бу ди. Каядыр китеп бара. Мин ничек тыңламый, тегенең джойстигын тыңламый. Анда высоковольтный проводлар иде. Әллә шуңа нитте. Китеп барып, агачка барып сеңеп, бер 50 метрдан әйләнеп, мәтәлеп килеп тә төште, ватылды да. Шулай итеп, э, әллә ничә меңгә алган, әллә 80-90 меңгә алган, 3 минут та 40 секунд очкан дуслар менә шул коптер. Очты да, бер генә кадр кереп калды, аның монда бар ул. Ә менә менә шушы кадр. Шулай итеп, коптер белән дә бик э, Рәмил абый кычкырды инде. Эй, коптер, коптер, коптер дип. Эй, коптер. Коптер ди. Э, коптер ул, дуслар, оча торган әйбер. Ул менә шундый дрон. Ул пропеллерлары бар, аның камерасы бар. Ул төшерә торган. Төшерә. Шул тагын нәрсә бар менә безнең монда. Харли Дэвидсон, Харли. Мотоцикл. А, мотоцикл белән аерым бер хәл, дуслар. Бу клип турында сөйләсәм бик күп. Мотоцикл алырга, дуслар, проблема түгел. Керәсең, арендага аласың. Тезелеп тора мотоцикллар. Ну инде бик яхшы. Анда бар спортивный, мондый Харли Дэвидсоннар. Безгә менә типаж буенча Харли Дэвидсон кебек шундый мотоцикл кирәк иде һәм бер эпатажный, бер шундый колоритный мужчина, мужик, ул безнең Рамил абый булды. Рамил абыйга мотоциклны хәзер киттек аларга кибеткә. Кибеткә кердек, мотоцикл бар. Проблем юк, правалар бар. Безнең бит инде европейского образца юл йөртү таныклыгы. Кердек, алабыз дип ниткән идек, безгә бирмилибез диделәр. Нәрсә булды соң дигәч, Сезнең категориягез юк диләр. Категориягез булмач бирмисез. На самом деле, правада безнең А категориясе юк ул мотоцикллар. Б да бар, С да бар, Е да бар, да хоть вертолет булсын. Мотоциклныкы юк икән, язылмаган икән А дип, сиңа бирмиләр мотоциклны. Арендага да күп акча түләсәң дә. Анда алар белән нитеп булмый. Законны бозмыйлар алар. Законны бик каты. Шулай итеп, булмады мотоцикл бит, төшерергә кирәк. Шуннан соң көчкә тагын танышлар аша килде бер Бу немец абзый, немец абзый яшәп ята Испаниядә. Җәй көне киләме анда, кыш көне киләме ул, шунда яшәп ята инде. Мотоциклы бар моның. Аның белән сөйләштек, бу килгән. Андагы эсселек, дуслар, 35, 37 эссе инде тышта. Африка тирәсе бит инде. И бу килгән. Мин аптырадым, бу каян килгән соң, әйтәм, бер тау башыннан төшкән что ли? Аның гына шундый ниләре, курткалары, экипировка, анда кием. Ул куртка кыш көне киеп йөри торган куртка. Аны мин әйтәм, ник киде икән инде? Шуннан соң Рәмил абый әйтә, моны киергә кирәкме ди. Айдар әйтә, режиссер, обязательно кирәк инде ди. Бит кирәк ди. Тегене салуы булды. Мескен Рәмил абый тотты да моны. Илдар бу су бит ди. Мин әйтәм, ничек су? Менә эченә кулны тыгарлык түгел ди, киерлек түгел. Просто эчендә су гына ди, тирләгән. Тегене җайлап кешкә киеп, шуннан соң шул мотоцикл белән. Авыр әле ул, машина авырлыгы мотоцикл. Ул аңа да йөреп караганы бар инде, Харли Дэвидсонда. Шуның белән утырып йөреп, бик Рамил абый өчен дә бик авыр съемкалар булгандыр инде ул, интегеп төшкәндер, ләкин Юк, әле монда бер кызык менә кадр бар. Мин больницага кереп барам бит тегене. Ага. Руфия апа белән. Ул чыннан да теге приемный җирләре инде, больнойларны шунда кабул итә торган җир. Без карап тордык та инде читтән генә, төшерергә кирәк бит инде. Миңа хәзер Айдар әйтә инде, ха, матур гына итеп сызланасың да, барасың да керәсең ди инде. Руфия апа белән әкрен генә атлап. Ха, бер төшерделәр. Чыктык та, булдымы дибез. Юк, булмады, анда менә бер кеше мешает ди. Тагын кереп киттек без ха. Скорый машина кырыеннан әйләнәбез дә, әкрен генә теге сызланып кереп китәбез инде. Тегендә керсәк, безне уже нәрсә берәрсә булдымы әллә дип теге испан врачлары безгә жүгереп киләләр дә. Юк, юк дип әйтәбез дә чыгып китәбез. Ха чыксак, Айдар әйтә, юк, төшерелмәде, давай тагын керегез ди. Ә, короче, шул ук минем белән. Әйе, синең белән булды. Мин әйтәм, син нәрсә, 25 дубль ясарга җыенасың, что ли? Мин әйтәм, мине точно кереп китәләр хәзер теге больницага, мин әйтәм, берәр нәрсә булгандыр дип дим. Мин алай булдыра алмыйм дим, әйдә булса була, булмаса юк инде дип, шул 3-4 кадр төшереп, шулай менә кереп барган чакта шушы кадр менә как раз. Бу клипның чыгымнары бик күп булды инде, дөресен әйткәндә. Һәм әйтергә кирәк, Рамил абый Зариповка һәм Раил абыйга күп итеп рәхмәтләрне әйтәсем килә. Без чын күңелдән бер атна буена иртәннән алып кичкә кадәр ул үзе безнең белән булды. Ярдәм итте, һәрбер нинди сораулар булган сорауларны хәл итте. Анда сорау хәл итү, чишү бик авыр мәсьәлә. Җиңел түгел, алар, ә, менә шуны әйтәсе килә, сатып, аларны сатып та алып булмый акчага да. Әйтик, безнең анда булырга тиеш иде кадр. Мин менә бу Поршны алып киткәннән соң, Порштан төшеп, тагын ниндидер мотоцикл белән үзем барып, ул мотоцикл белән авариягә очрап, бәрелеп, анда соң минем арттан ГАИлар куырга тиешләр иде. Аларга Куыр. Алар белән сөйләшкәннән соң менә әйтәбез, әйдәгез шуны төшереп алыйк әле. Мин мотоциклда китеп барам, сез минем арттан кабызып барып барыгыз дип. Шул кадәр күпме акча бирәбез, алар әйтәләр. Нинди акча тагын? Акча алмыйбыз без ди. Сез ди, ну, без сезнең арттан бармыйбыз ди, безнең аның өчен протокол төзисе бар ди, аны нишләтәсе бар ди. В общем, эшлисе бар иде шулай, миңа чыннан да нарушить итәсе бар иде һәм штраф язасы бар иде. Аның штраф бәясе аларның бик күп. Бик күп. Менә Испания белән Казан арасындагы ярты билет бәясе. Аңа күрә без аны эшләмәдек. Авыр яклары бик күп булды. Рамил абыйга, Раил абыйга зур рәхмәт, төшерергә ярдәм иткәннәре өчен. Әйтеп китәм, форсаттан файдаланып, дуслар, менә уфтанмыйк дигәч, уфтанмаслык булды. Үткәннәргә. Уфтанмадык бер дә. Бер дә уфтанмадык. Эльвира Сафина сүзләрен иҗат итте. Альфред Альфред Якшимбетовка зур рәхмәтләрен әйтәбез. Авторларга. Адель Адель Хамзинга аранжировка өчен рәхмәт. Рәхмәтле булырга кирәк, дуслар, шулай бит. Рәхмәттән тел төшеп калмый. Ул бит һәрбер эшләнгән эш, менә шушы клип, ул иң соңгы нокта, аның алдыннан ул җырын язасың, ул шушындый дәрәҗәгә җиткезергә тырышасың, ул радиолардан бирәсең. Ул бик зур эш, беренчедән. Шуңа күрә менә шушындый зур эшнең һәрбер ноктасында профессионаллар торса, менә без әйтеп киткән кешеләр торса, шушындыйрак кешеләр. Әлбәттә, эш нәтиҗәсе яхшы килеп чыга. Шуңа күрә менә шушы э, иң яхшы нәтиҗәле эшнең берсе булып Илдар Хакимов Алтын Барс премиясенә лаек булды шушы җыры белән. Э, Нәрсә дигән? Иң яхшы клип өчен? Иң яхшы клип өчен былтыр э, Илдар э, безнең Алтын Барска лаек булды. Тут-тут-тут-тут. Ярар, в общем... Можешь, можешь запить. А, әйдә, эчеп куйык. Чәй. Моның өчен. Тәмле үлән чәе. Әйе. Икенче клип безнең тагын менә Кара күзләремә дигән җырны без инде төшерергә булдык үзебезнең якларда, Башкортстан якларында. Табигать искиткеч матур, Бөрьян, Бөрьян районы. Дуслар. Бер йөгән егетләре. Менә күп күп кеше сорау бирде бит инде, әйме. Янәсе сез вертолетта үзегез очасызмы дип. Серне чишәбез инде, дуслар, сезгә. Черки. Ой, анда черки. Алла талап үтерә яздылар безне. Аның елы да шундый булды, бик эссе иде ул вакытны. Хәзер сланцы белән йөгерү бигрәк авыр. Ә без әле еще агымга каршы йөгерәбез. О, монда төнлә син минем чәчне яндырган. Чәч түгел, керфекләр дә китте инде анда, чәч кенә түгел. Чәчне яндырдың син минем, баш яна башлады бит минем.